Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау эше республикабызда даими рәвештә алып барыла. Әтнә районы Күшәр авылында Асылташ фольклор этник фестивале да шул нисбәттән уздырылды. Аның төп максаты югала барган гореф-гадәтләрне, халык авыз иҗатын, уеннарын, җыр биюләрен торгызу, саклау һәм халыкка тәкъдим итү иде. Фестивальнең асыл-ташларын Алия Галиуллин да күреп кайтты. Әйләләмдә кабат кире кайтам. Куйныңга сиенәм сабыдай. Игенчедә гади ихлас җанлы, тыйнак, елмаюлы, сабыр син. И күшәрем, һәр тыкрыгың сайын риваятләр тулы авыл син. Урман кырлары үзенә тартып торган Асылташтай кадерле, күркәм Күшәр авылында Асылташка тең фольклор ансамбльләре бер сәхнәгә җыелды. Әтнә районы башкарма комитеты җитәкчесе Айрат Каюмов та үз чыгышында үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтемне искә төшерде. Үткәнебез безнең инде бик матур, инде Алла бирсә киләчәгебез дә бик матур булыр дип ышанып калабыз инде. Әтнә районы быелгысы елда инде бик шунда үзенең иҗат юнәлешенең бер төп юнәлеше итеп кабул итеп алды. Шул рәвешле районнар арасында дуслык күпере салып, милли мирасыбызны киләчәк буынга җиткерү дип белдерде оештыручылар. Бу фестивальгә килгәндә, менә инде безнең Аллага шөкер Әтнә районында да ниһаять инде фестивальләр уза башлады. Моның максаты рухи азык бирү. Менә безнең яшь буынга, киләчәк буынга. Шулай ук инде аның икенче максаты мин үзем инде уйлыйм инде районнар белән дуслык күпере төзеп, дус бердәм менә яшәү һәм иҗат итү дип атыйм. Айсылу Әсәдуллина гөслә уен коралын торгызып, уйнарга өйрәнгән, төркем оештырып, хәзер бергә чыгыш ясыйлар. Татар сәнгатенә кагылышлы шундый зур эшне ничек инде халыкка хезмәт дип атамыйсың? Biz bugün indi үзебезнең Балташ районында, Иске Шипья авылында яздырылган Сандугашин Симмени дип атала торган җырны торгызды, гөсләгә салды һәм инде җырлап уйнап башкарабыз. Һәм инде шулай ук Арча районында Сәрдәбаш авылында яздырылган Фазыл чишмәсен башкарып китәбез. Ансы инструменталь гына була. Күшәр авылына килеп чыгуым очраклыгына түгел, чөнки мин бу авылның кияве ди шигырьләр, җырлар авторы Вазих әфәнде Фатихов. Үткәнне барлау, үзеңнең җырларыңны барлау, халыкның моңнарын барлап алу, үзе зур әйбер бит инде, зур чара бит инде. Менә моны оештыручыларга мин рәхмәт әйтер идем. Бүген бу фестивальгә дә Кияү мунчасы исемле күренешне алып килдек. Бу күренеш инде үзебезнең юлалар инде, татар юлалары инде, элегендә шунда юлалар булган авылда инде без моны өлкәннәребездән сорашып, белешеп, ничек булган без аны әзрәк театрлаштырып, инде матур итеп шуны сәхнәләштердек инде. Россия күләмендә мәдәни мирасны саклау елы буларак билгеләнеп үтелә. Оештыручылар милли җырларыбызны, биюләребезне, гореф-гадәтләребезне хәтерләрдә яңартып, үсеп килүче яшь буынга җиткереп, традицион бәйрәмгә әйләндерүне максат иткәннәр. Халыкка битен фольклорны җиткерергә кирәк, күрсәтергә кирәк. Аның төбендә безнең милләтнең йолалары, гадәтләре ята. Аларны барларга кирәк, югалтмаска кирәк. Шулай булса гына милләтебез яши. Шуңа күрә мин бүгенге максатыма ирештем дип уйлыйм. Әлбәттә җитәкчелек белән бергә. Һәм менә бу Асылташ фестивале безнең Күшәр авылы фестивале югалмасын иде, елдан ел яңарак, төсмер алсын иде, күбрәк коллективлар килсен иде. Гомумән бөтен дөньяны менә шушы Асылташ белән матурлык биләп алсын иде. Шуның дәлиле Шәрифуллиннар гаиләсе. Ике яклап та нәселебез белән җырга моңга гашыйкбыз диялар. Хәтта уен коралларын гаилә башлыгы Илшат әфәнде үзе ясый. Кирәк булганда, конкурсларга, фестивальләргә йөргәндә, нинди дә булса үзенчәлеклерәк уен коралын күрсәк, аны инде я алып кайтабыз. Әгәр инде алып кайту мөмкинлеге булмаса, шул уен коралын ясаган кешеләр белән элемтәгә кирип, ул уен коралларын инде үзебездә ясыйбыз. Менә ирем курайлар, татар курайлары, шулай ук ташсыбызгылар ясый, һәм шулай ук салам курайда ясап, ул салам курайларны да үзебезнең ансамблебезгә кушып чыгыш ясаган вакытлар бар. Фестивальгә репертуарларында җирле гореф-гадәтләр саклана торган этнографик ансамбльләр чакырылган. Барлыгы 13 фольклор ансамбле чыгыш ясады. Яшьләргә дә, барыбызга да фестивальләрне шулай ешрак күрсәтеп торсалар, катнаштырсалар, яшьләрне дә, безне дә бик шат булырык. Фестиваль менә әйтик монда татар мөхите
бик күңелле, бик ешкан төстә башланды менә ул. Аллага шөкер. Менә ул моң, татар моңы ул инде кабалламас моңаймы? Татар моң тел ул милләтнең кызгысынды. Бәйрәмгә кайттык, Казаннан кайттык. Бик матур иде бу Миләүшәгә, бик зур рәхмәтләр. Инде шушындый матур итеп, шушындый чаралар уздырган өчен. Асылташ фольклор фестивале халык авыз иҗады җәүһәрләре ярдәмендә гаиләдә һәм җәмгыятьтә туган телебезне, асыл гореф-гадәтләребезне кадерләп сакларга, милли рухыбызны югары күтәрергә мөмкин икәнлеген раслаучы фестивальләрнең берсе. Чара катнашучыларга дипломнар һәм татлы бүләкләр тапшыру белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Әтнә районы.